Selam kızlar. Selam. Ruslan işlevin bu? Soң Шолпан, бүгін бит менің ең яратқан бәйрәмдерінің бірісі шуңа кайфым көтеріңкі. Халықара балалардың йоқлау күні ме? Әйе. Сен бит енді бала түгел, Руслан. Шолпан, мен көңілімде әлі хаман да бала, әйме? Әлі шонсында ұмытпаса керек. Бүгін 1 июнь. Демек, бүгін 3 бәйрәм бір юлы. Біріншісі ол халықара балалардың йоқлау күні, екіншісі ең ұзын каникулдар башлаған күн, үшіншісі енді жайының бірінші күні. Міне бит, сүйінір үшін көп сәбәп. Онысы шулай. Шуның қатлық бәйрәмнәр көп булгач, әйдәңде біз тапшырыбыз инде бәйрәм шәвет керек. Сен ризамы? Мен риза. 2023 елның жайының бірінші шығарылышы. Біз башлыйбыз. Мұндағы балалар. Это тебе. Oyunlarda katlaştım, marojne aldım. Бәйрәм булгач, шығарылышыбыз да енді бәйрәмгә багышланган булырга тиеш. Руслан, әмне 1 июнь иң кызыклы шара кайда уза беләсеңме? Әлбәттә инде беләм. Кайда? Иң кызыклы шара 1 июнь көнне Казан кирмәнендә узаймы? Анда балалар өчен төрле күңел ачу чаралары, уеннар, бүләкләр, һәм инде иң мөһим әйберләрнең берсе ШНТ каналының мәйданчыгы эшләп киләчәк. Иң күңелле вакыт шунда була. Әйдә алайса без кызыклы вакыйгалар буенча сәяхәтебезне нәкъ шуннан башлыйбыз. Киттек. Балаша кеше тормышындагы иң күңелле һәм иң якты чырларның берсе һәм бүгенге көндә дә яшь буенча гына түгел, ә күңелләре белән сабый булганнар да шул мизгелләргә кире әйләнеп кайта алачак. Балаларны яклау көне уңаеннан Казан Кремле территориясында «Время детства» дип исемләнгән фестиваль яңгырады. Көн дәвамында яшь кунакларыбыз өчен төрле активлыклар, концерт, панно эшләү, фигуралар буяу, анимацион мультфильмнар ясау буенча мастер-класслар һәм башка кызыклы чаралар узды. Шулай ук бәйрәмдә юл куркынычсызлыгына багышланган күргәзмә үткәрелде. Биредә юл хәрәкәте кагыйдәләре өйрәнергә, техник транспортлары белән танышырга, авто һәм мототранспорт белән фотосурәтләр ясарга мөмкинлек булды. Бүген балаларны яклау көненә багышланган бәйрәмдә юл хәрәкәтен саклау дәүләт автоинспекциясе үзенең площадкасын куйды. Бу площадкада балалар юл йөрү кагыйдәләренә багышланган уеннарда уйнап, үзләренең белемнәрен арттыра алалар. Балалар яклау көне бәйрәме чараларга бик бай булды. Шаян ТВ каналы да балаларны бер мәйданга җыеп, кызыклы мастер-класслар, интерактив уеннар, җыр биюләр үткәрде. Нәниләр һәм аларның әти-әниләре чын бәйрәм мәхитенә күмелде. София, сәлам. Синең менә берәр нинди супер сәләтең булса, ул нәрсә булыр иде? Ышарга. Минем сәләтем булса иде, мин ышайдым. Бала булырга җиңелрәкме яки олы кешеме? Бала. Ә нишләп? Потому что олы кешегә күп эшләргә кирәк, ә балага уйнарга. Балаларның күңелендә ни икәнен аңладык. Ә олылар, алар да бит ниндидер дәрәҗәдә бала. Әйдәгез белешәбез. Гөлназ апа, исәнмесез, сезгә сорау. Сез кичкенә вакытта нинди идегез? Шукмы яки тыйнакмы? Хәерле көн. Мин кичкенә вакытта бик шук идем. Мин авыл кызы. Кичкенәдән без гел иртәдән кичкә төнгә кадәр диярлек урамда идек. Без кичкенә чакта авылда бик матур, бик күңелле үткәрәдек. Үзебезнең таудан ничек шуганнарыбыз хәтеребездә. Безнең мондый чараларыбыз юк иде. Без тимер таяк, ничек әйтим, тимердән ясалган шул чанага утырып, шуның белән шуадырык. Сезнең кичкенә чактагы иң кадерле һәм иң истәлекле хәтирә. Иң хәтирә капчыкка салам тыгып, авылда тау битләреннән шулай торып төшергә, карга батып, югышләнеп бетеп, иң истәлекле хәтирә шул инде.
Без барыбыз да кайчандыр балалар идек, һәм бүгенге көн безнең өчен җылы хатирәләр белән бәйле. Балаларны яклау көне һәрберебезгә дә шатлану һәм бәхетле булу сәләтен саклап калырга ярдәм итә. Бәйрәм белән балалар. Шулпан, қаралы, көпме шатлык бит әлеге чарада балалар өчен, менә үземдә ак көлләшүләр көнләшеп куйдым, үземнең дә бала чакка кайтып, шайтырып уйнап йөрисләрем килә. Әмма мин хәзер бала булсам, рәхәтләнеп балыма башар идем. Әле балыма башарга җитәрбез Шулпан. Бүген бит бәйрәмнәр чаралар бик күп була. Әйе, нәкъ шулай. Әле бит син әйтмешли, бүген каникулларның беренче көне. Шул уңайдан Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта нәкъ менә балалар өчен ура каникула дигән чара уздырыла. Әйе, Шулпан. Әле дөрес ишеткән булсам, әлеге чарада нәкъ менә балыма макта була дигәннәр. Идеал сет тизрәк киттек. Мондағы балалар. Неге жиылғаннар сыңалар монда? Чөнки бүген биредә Рәмиев исемендәге IT паркта алар өчен ура каникуллар дип аталучы чара үтә. Һәм алар белән бергә без дә айтып кайттык. Әйдәгез әле хәзер балалар белән рәхәтләнеп күңелләшәбез киттек. Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта чын мәгънәсендә зур бәйрәм узды. Чөнки уку елы тәмамлануны һәм җәй башлануны билгеләп үтми мөмкин түгел. Без әлеге чарада беренче генә тапкыр булсак та, биредә ниләр өчен мондый чаралар уздыру билгеле бер традициягә әйләнгән икән инде. Мы решили отпраздновать конец учебного года. Мне кажется, это очень значимый день. Не только для каждого ребенка, обучающегося в младших классах, но и для каждой семьи. Мы все очень ждали конца учебного года, наступления каникул. Собрали такой клоун-концерт с ведущими, с конкурсами, с розыгрышем призов, с фудтраком с мороженым, сладкой ватой, ароматом попкорна и всеми атрибутами настоящего детского праздника. Надеюсь, что нашим гостям понравится. Онытылмаслык бәйрәм балалар җыелган җирдә һичшиксез кем булырга тиеш? Әлбәттә, Шаян ТВ телеканалы. Яраткан каналыбыз әлеге чарада да нәниләрне Шаян ТВ телеканалының төп герое Шаян белән сәламләп, махсус бүләкләр биреп, кызыклы уеннар белән сөендерде. Вәгъдә иткәнебезчә инде без менә Бәшир Рәмиев исемендәге яңа IT паркка килеп җиттек. Монда бүген бик зур. Әйе, монда бүген бик зур чара бар, ләкин Руслан син бераз башка рольдә әйтә, шуңа күрә синнән интервью. Ничегрәк үтә бүгенге чара һәм Шаян ТВда бүген биредә? Бүген балалар өчен бик күп кенә бүләкләр, күңел ача торган уеннар, гомумән бик кызыклы әйберләр күп булачак. Монда инде IT паркның өлеше бик зур, шулай Шаян ТВ каналда үз өлешен яхшылап кертә. Һәм әле нәрсә әйтәсем килә, җәй башланып килә. Мондай ачык һавада була торган зур чараларда инде без катнаша башладык һәм инде андый чаралар быел күп булачак. Гомумән әйткәндә, һәр вакытта яраткан тамашачыларыбыз сөендерәчәкбез һәр вакыттагыча. Шуңа күрә безнең нинди чараларда буласын, кайданчы күңел ачасын безнең социаль челтәрләрдә карап бара аласыз. Анда инде барлык мәгълүматлар да язылып чыгачак. Җыр биюләр, кызыклы уеннар, сабын куыклары шоу программасы, кыскасы, чыннан да балалар өчен бик рәхәт чара әзерләнгән. Миңа калса биредә кешеләр генә түгел, олылар да балаларны яклау көнен рәхәтләнеп бәйрәм итте. Әлеге чара 1 июнь балаларны яклау көненә багышланган, ләкин безнең нәниләребез бүген нинди бәйрәм икәнен беләләр микән? Әйдәгез әле тикшереп карыйбыз киттек. Сәлам. Беләсезме син 1 июнь нинди бәйрәм бул? Не знаю. Я хочу вам кое-что сказать. По-татарски говори. У меня сегодня был выпускной из детского сада. Вот, мне очень понравилось, что мои родители пришли все родные. У меня завтра будет рождение. Завтра у тебя день рождения? Да. Ой, я тебя поздравляю, я тебя обниму тоже. А тебе дарят какие-то подарки в этот день? Конечно. Что дарят? Подарочки, такие тортики вкусненькие. Стихи рассказывай. По-татарски говори. А что ты с рукой-то сделал? Сломал. У тебя, я смотрю, прикольная футболка. А кто его тебе подарил? Что? Я еще занимаюсь, кроме футбола, 2 видами спорта. Это шахматы и баскетбол. Давай помашем тем, кто нас смотрит. Она убежала от мамы веселиться с пузырем.
Әлеге шараның иң көтүп алынган өлеше клоуннар белән күрешү, аларның чыгышларын күзәтү генә калса. Гаҗәеп костюмнар, шаярулар, фокуслар, җир биюдән торган чыгышлар берәүне дә битараф калдырмады. Скажите, пожалуйста, что будете сегодня делать? Будем удивлять, радовать вашего зрителя, нашего зрителя. А что у вас в чемодане? О, это такой большой секрет. Здесь самое главное – волшебство. Ой, вот это, конечно, классно. Это тебе. Держи. Смотри. О, спасибо! Биредә һәркем күңеленә хуш килгән шараны таба алды. Хәтта рәсем ясап карау мөмкинлеге дә бар иде. Бәйрәм булгач бәйрәм булсын, мин дә балалар шикелле үземнең берәр рәсемемне калдырыйм әле биредә. Әкрен генә ахырына якынлаша, ләкин каникуллар һәм безнең тапшыруыбыз әле дәвам итә, шуңа күрә безнең белән калыгыз. Каникуллар шундый матур чаралардан башлангач инде алар һичшиксез үзенчәлекле матур һәм онытылмаслык булырга тиеш инде Чулпан. Әле син күз алдан китер, бүген бит каникулның беренче көне генә. Димәк, без әле җәй буена әби-бабайларга кунакка йөришәкбез, су керергә барачакбыз, аланнарда ял итәчәкбез. О, һәм бу бөтен булган кызык әйбер әле безнең алда бит әле Чулпан. Ой, Руслан, хәзер күз алдыма китердем. Чыннан да быелгы җәй бит шундый матур мизгелләргә бай булачак. Беләсеңме, менә бит җәй узганын көтәргә дә кирәк түгел. Менә бүген бәйрәм уңаеннан шундый күп чаралар һәм ачылышлар көтелә. Ачылышлар дигәндә нинди ачылышлар инде Чулпан? Руслан, белмисеңме ни? Бүген бит Сәйд Галиев скверында ачылыш булачак. Туктале Чулпан, моның турында сөйләп бетереп кенә булмый. Инде барыбызга да, безгә, тамашачыларга да үз күзләребез белән күрергә кирәк. Игътибар экраннарга. Балачак иң күңелле, иң рәхәт чак диләр. Бу сүзләр белән мин килешми булдыра алмыйм. Шуңа күрә дуслар, балачак иленә рәхим итегез. Казанның Дәрвишләр бистәсендәге ишек алдында бүген икеләтә бәйрәм. Беренчесе халыкара балаларны яклау көне булса, икенчесе яңа ишек алды территориясе. Рәсем ясау, кул көрәштерү, милли татар бизәкләр төшкән кул эшләре ясау, уенчык самолет җыю һәм башка төрле остаханәләр бизи әлеге бәйрәмне. Кыскасы, һәр баланың үзенең күңеленә хуш килгән остаханәдә үзен сынап карау мөмкинлеге бар. Ой, бүгенге бәйрәм бик әйбәт, конечно, балаларга да әйбәт, шатлык. Кая барып барырга белмиләр. Берсе тегендә, берсе монда. Без менә рәсемнәр ясадык. Менә хәзер фотоны сурәтен ясап торабыз. Бу менә шундый бәйрәмнәр кирәкме? Бик кирәк. Бик кирәк. Алар безгә нәрсә бирә? Ну, шатлык бирә балаларга да. Ешрак шундый бәйрәмнәр булса балаларга, без, конечно, рәхмәт әйтәйек. Сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Нишлисең син бүген биредә? Уйным. Уйныйсың, менә син нинди матур әйбер ясагансың, әйме күрсәт әле нинди матур әйбер ясадың син? Анда камера. Конкурс. Бүген гомумән нинди бәйрәмсең? Шундый бөтен кеше монда, әйме? Нинди бәйрәм икәнен беләсеңме? Балалар көне. Дөрес. Син ашыймысың биредә? Давайте всем удачи, всем тепла. Ишек алды территориясын төзекләндерү тәмамлану уңаеннан бәйрәм Халезов урамындагы 4-нче һәм 6-нчы йортлар, Совет урамындагы 19-нчы һәм 21-нче йортлар ишек алдында оештырылды. Анда асфальт, бетон катлам яңартылган, балаларга уен зонасы, спорт мәйданчыгы, уңайлы эскәмияләр куелган. Шулай ук территорияны яшелләндерү эшләре башкарылган. Эш нәтиҗәсен яңартылган ишек алдын карарга Рөстәм Миннеханов үзе дә килгән иде. Шул уңайдан балалар өчен оештырылган төрле активлык зоналарын да карап чыкты, халык белән аралашты. Дуслар, әлеге бәйрәм мөхите белән сезнең белән дә уртаклашабыз. Сәлам. Сәлам. Нишлисең? Шутлыйм. Нәрсәгә шутлыйсың? Бу син теге шушы остаханәләрдә шушларны яуладыңмы инде? Һәм син ничәдәсең аларны? Бирәм, һәм яңа мороженое бирәләр. Менә бит, гомумән бүген нинди бәйрәмсең? Балалар
Яклау көне. Менә бит әфәрин. Беренче бала бүген нинди көн икәнен беләм. Гомумән ничек сиңа бүгенге бәйрәм? Шадымы? Әйе, бик рәхәт. Аха, нәрсәләр, нинди остаханәләрдә булдың? Нәрсәләр эшләдең син бүген? Бүген мин шашки уйнадым. Аха. Таякны тарттым. Аха, менә бит. Тагын нәрсәләр анда? Буяулар, анда шундый буяулар бар идеме? Әйе, бокс бар. Аха, бокста да катнаштыңмы? Юк. Анда катнашмадым, анда авырттыра име? Аха, ярый. Мен шушындый бәйрәмнәр кирәкме? Ничек уйлыйсың? Әйе. Нәрсә өчен кирәк инде алар безгә? Балаларга рәхәт булсын, уйнасыннар. Күңелләшсеннәр, име? Әйе. Син үзеңне бала дип саныйсыңмы соң? Әйе. Сәнче яшь? 9. Аха, менә бит. Дуслар, биредә бик күп шундый остаханәләр. Хәзер менә мин икенче остаханәгә барам. Наманда. Так, ага. Выбирайте шаблон. Ага, менә мондый. Ярый, ага. Можно еще вот такой тюльпанчик. Ой, можно вот такой? Матурак. Сделать здесь, например, зеленым, а эту часть красной. Менә бит. Хай Татарстан флагы ясыйбыз. Так, дуслар, менә карагыз әле безнең нәрсә килеп чыкты. Атурма? Хәзер дуслар, без ясыйчакбыз шундый шарлардан фигуралар. Так, biz bugün нәрсә ясыйбыз? Что мы сегодня делаем? Собачку. Эт ясыйбыз. Ага, әйдә, нәрсәдән башлыйбыз? Булды. Рәхмәт. Так, хәзер дуслар саныйбыз. 1, 2, 3, 4, 5. Булды. Менә дуслар, хәзер без сезнең белән мороженаларга барабыз. Уеннарда катнаштым, мороженое алдым. Мин бәхетле. Biz beyramimizni davom etamiz. Kelesi to'xtalishimiz Shulpanda. Nishik endi Shulpanda mendami? Biz әллә кунакка җыеласың, мин берәр әзерләмәдем. Ничек инде хәзер әйнигә шылдыртам? Ул табын әзерләтсен. Шулпан танышлам, бердә-бер шулма. Келесі тукталышыбыз Шулпан мәдәният үзәгендә була. Анда инде менә бүгенге халыкара балалар яклау көндә багышланган бәйрәм уңаеннан шулай концерт оештырыла һәм инде әлеге концертта бик күп танылган артистлар чакырылган. Анда инде барысын да әзерләнгәндер. Сиңа бер дә әзерләнеп торасы юк. Безгә бары тик әлеге шараны паравызга гына кирәк. Ой, Руслан, менә монда стресстан соң миңа чыннан да хәзер бәйрәм кирәк. Әйтә киттек. Dostlar, birinci yayın Boğalar Yaklау Günü deyip sanıla. Hem şəhərimizin türlü meydanlarında şaralar uzan. Şulpan Mədəniyyət Üzəgi də iskərmə tügül. Biri də Qozan Büyü Ansamblı özünün 20 yıllık yubileyin beyram edə. Biz də biri də. Qozan Büyü Ansamblı tarixi big boy. Kollektivning жетекчisi qolliq artisti Şulpan Zakirova so'zlari bo'yicha ansamblning birinchi kunlarında nibara 25 bola bo'lgan. Hozir esa birida 500 dan ortiq biyoshi o'qiy. Yildan-yil ustozlar ham bolalar komandasi usagina bora. Әлеге шарада esa Qozon ansambli oilasi qonaqlarni borliq sostavda qarshi oldi. Bayramda nanilar, kollektivning veteranlari da bor edi. Alla gruppa qizlarin bo'laklar ketdi. Bolalar diskoteki albatta Tatar büyünden boshlanib ketdi. Men o'zim ish bola deyanisi, ikki o'g'lim biy, birsi Qozon ansamblida meni bik yaratib, turli illar biyularini biymiz, turli konkurslarda, xalqaro konkurslarda qatnashib, Grand Prix bu yil mana 2 Grand Prix olib qaytdik. Ko'rshi respublikalarga boramiz. Mana iyun oyida Sochiga, Novgorodga boramiz. Bolalar uchun bik yaxshi o'sish, bik o'zimizning ilimizda yashagan barliq millatlarning biyuin, madaniyatin, ularning barliq o'zinchalikli madaniy momentlarini to'plab o'rgatib, bizning bolalarga aybat bik fundamental bilim beralar.
Казан бию ансамблінің төп мақсаты татар биюін популярлаштыру, җылылыгын саклау, фольклорга мәхәббәт уяту. Төркем укучылары өчен ансамбль мөмкинлекләр мөхите. Монда бию белән бер рәттән балалар олы тормышка әзерләнәләр. Ата-аналар исә ансамбльгә моның өчен бик рәхмәтле. Бәйрәм җыр биюгә бай иде. Ансамбль укучыларынан кала биредә коллективның дуслары да бар. Шунысы кызык, булачак биючеләрнең устазлары үзләрен яңа һөнәрләрдә дә сынап карадылар. Мәсәлән, җырда. Устаз баланың ике канатының берсе. Алар өчен дә бу коллектив бик якын, ә укучыларын алар үз балалары сыман яраталар. Казан ансамбле минем өчен яраткан балалар, энергия белән туплыктырган эш, сәхнә, бию. Мин Казан бию ансамбленә 10 ел йөрим. Миңа ул бик ошый. Монда бик кызыклы. Күп балалар бар. Татар биюләр биебез, үзбәк биюләр биебез, рус биюләр биебез. Миңа ошый татар биюләре. Дуслар бию бәйрәмендә булып, биергә өйрәнмичә китү гөнаһ дип саныйм. Һәм хәзер без кызлар белән биешәкбез. Я нәрсәдән башлыйбыз? Biz башлыйбыз татар биюеннән. Әйдән, нишлик? Уң аякны сул якка куябыз, менә булай. Сул якка. Менә булай. Әйе, аннары сикереп уң якка куябыз. Менә шулай 2 тапкыр. Аннары уң аякны сул якка куябыз. Шәп. Менә булай итәбез. Һәм сул аякны уң якка куябыз. Биргә дә өйрәнеп, җырлап күңелдә ачтым. Дискәтүк барлык кунакларның йөрәгенә үтеп керә алды. Җәйне биредә башлап җибәрү үзе бер бәхет. Ә Казан бию ансамбленә киләчәктә дә җиңүләр һәм зур уңышлар телибез. Укучының мәдәни көндәлеге проекты Татарстанда 2014 елдан бирле алып барыла. Укучыларның, әти-әниләре һәм укытучыларның теләктәшлек белдерү проектны дәвам итәргә этәрә. Ул Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов тарафыннан да хуплана. Проектны гамәлгә ашыру кысаларында 2022-2023 уку елында барлык проект блоклары буенча 4000-дән артык чара уздырылды. Мәдәни сәяхәт, мәдәни клуб, цифрлы мәдәният һәм башкалар. Быел әлеге проектларда катнашучылар саны 300 меңнән артты. Бүген безнең өчен бик зур бәйрәм. Бәлки ул безнең өчен түгел, ул һәрбер гаилә өчен бәйрәм. Һәм бүген генә түгел, без көн сайын балалар белән эшлибез. Циркта, театрларда бүген балалар өчен без айрым программалар оештырабыз. Я попала в цирк, активно участвуя в проекте «Культурный дневник школьника». Я посетила много разных культурных мероприятий, познакомилась с новыми друзьями. И в награду нам дали билеты в цирк. Я очень рад, что сюда попал. «Культурный дневник» — это просто прекрасный проект. Этот год запомнился мне крупными культурными событиями. Беренче сыйныф укучылары мәдәният учреждениелары чараларында булып, мәктәп укучысының мәдәни көндәлеге брошюрасын тутырып, проектта катнашалар. Укучылар укучының мәдәни көндәлеге дигән брошюра битләрен рәсмиләштереп, биремнәрне үтиләр. Ә инде 2нче, 3нче, 4нче сыйныф укучылары проект порталында мәдәният учреждениеләренә мәдәни чараларга бару турында материаллар урнаштырып, шулай ук истә калган мәдәни чара турында ирекле темага инша рәвешендә иҗат эшләрен рәсмиләштереп, проектта катнашалар. Нәтиҗәдә иң актив укучыларны төрле бүләкләр көтә. Бүгенге халыкара балалар көненә багышланган цирк программасы шуларның берсе.
Шолпан, менә тапшыру башында әйттем бит мин сиңа. Бүгенге көн минем иң яраткан көннәремнең берсе дип син күз алдыңа китермә. Бер көн эчендә никадәр бәйрәм, никадәр күтәренке кайф, никадәр шаралар, никадәр шатлык. Ой, әйтмә дә инде Рөстәм. Менә без бүген синең белән кайда гына булмадык, нәрсә генә эшләмәдек, нәрсә генә күрмәдек. Менә чыннан да бүген балаларныкы кебек энергия ташып торды, шулай бит? Әйтмә дә генә Шолпан, инде без бит һәрберебез дә күңелебездә һәр вакытта бала булып калабыз һәм инде син әйтмешли без әлеге бәйрәмдә үзебездә бәйрәм итәргә тиешбез дигән фикердә калам. Һәм инде әле шунысын әйтәсе килә, Шаян ТВ каналы бит, балалар каналы булгачлы иң кызыклы әйберләр балалар өчен бездә була. Кызыклы әйберләр дигән нәрсә, дуслар, җәйнең бит башыгына, димәк, безне нәрсә бик күп яңалыклар, бик күп кызыклы вакыйгалар көтәчәк һәм буларның барысы да инде кайда була. Әлбәттә инде яшьләр тукталышында. Безнең тапшыруыбыз кызганычка каршы ахырына якынлашты, ләкин бәйрәм әле дәвам итә. Һәм без сезнең белән бары тик киләсе очрашуларга кадәр генә дибез. Хуш-хуш. Хуш-хуш.